Президент Рүстәм Миңнеханов Татарстанның берничә районына эшлекле сәфәр кылды. Тулырак алдағы язмада. Түбән Камада экстрим парк төзелеше барышы белән танышты. Әйдә дип аталган әлеге паркта ут баганалары, күп функцияле беседкалар һәм арт-галерея барлыкка килде. Шәһәрнең 34-нче микрорайонында тагын 2 социаль мөһим объект барлыкка килә. 320 урынга исәпләнгән балалар бакчасы һәм 800 укучы өчен технологик лицей. Шулай ук Рүстәм Миңнеханов экопаркны карады. Әлеге паркта 35 сәүдә ноктасы эшли. 19 арендатор белән килешү төзелгән. Республика президенты нефть химиясе һәм нефть эшкәртү колледжында булды. Аның базасында World Skills стандартлары буенча 2нче тармак чемпионаты уза. Рүстәм Миңнехановка химия тармагының 2 компетенциясе тәкъдир ителде. Зәй районында президент яңартылган балалар музыка мәктәбендә булды. Анда 270-тән артык бала белем ала. Шулай ук Рүстәм Миңнеханов безнең ишегалды республика программасы кысаларында яңартылган ишегалларын карады. Олы кешеләргә дә, балаларга да бигәйбәт булган. Шулай ук безнең ишегалды программасы нигезендә Тукай районының йорт яны территорияләре төзекләндерелә. Бәткә авылында тәмамланган проект тәкъдим ителде. Рөстәм Нургалиев, шушындый программа белән эшләгәнегезгә бик зур рәхмәт сезгә. Игелегез булган. Бик матур урамнарыбыз, балаларыбыз чистадан гына мәктәпкә баралар хәзер. Рөстәм Миңнеханов шулай ук аерым фәннәрне тирәнтен өйрәнү мәктәбендә булды. Анда 426 бала укый. Уку елы башына алар өчен капиталь ремонт үткәрелде.